Өссі күннәр тәсирен аз булса да кимиту мақсаты белән зәйлеләр су буена ашыга. Искезе яр буендағы пляждан халык өзелми. Тик аның бер өлеше генә рөхсәт ителгән су куену урыны булып санала. Биредә иртәдән үк бала чага, өлкән яшьтәгеләр дә су керергә ашыга. Оештырылганга безгә ошый инде. Ошый балаларга да ошый. Бунда сырыйлар, белый песок. Хотя безнең зәйдә дә можно шуны итәргә, без үзебез яңа зәйдә яшәбез инде. Килеп шунда бөтен кеше дә булдыра алмый, конечно. Таксига кыйбат. Булай ясаулары әйбәт ошый безгә. Су керүе рәхәт, тик кайберәүләр куркынычсызлык кагыйдәләрен бозып, үзләренең тормышын куркыныч астына куялар. Соңгы вакытта Татарстан сулыкларында батып үлүчеләр саны да уйланырга мәҗбүр итә. Шуңа күрә коткаручылар махсус билгеләнгән урыннарда гына су керергә кирәклеген янәдән кисәтә. Эссе һава шартларында су аеруча балаларны үзенә җәлеп итә. Во-первых, не купались в несанкционированных местах купания. Это, во-первых, чтобы родители не отпускали бесконтрольно своих детей купаться. И когда, если они находятся с детьми, чтобы они следили за своими детьми. Потому что как родители несут как административную, так и уголовную ответственность. Пляжда көн дәвамында коткару хезмәте эшли, медицина пункты булдырылган. Аларның карамагында пляж гына түгел, су саклагычның барлык яр буе контрольдә. Суда очрый торган бәла казаларны булдырмау безнең төп бурыч диләр. Контролируем оба пляжа. Один у нас несанкционированный, один санкционированный. В прошлом году открыли этот пляж, как говорится, детский пляж и взрослый пляж. Для спасения у нас администрация приобрели спасательные жилеты, буйки и также круги. Зәй сулыгында бер кешенең гомере өзелү бу мәсьәләгә җитди игътибар таләп ителүе турында янә искәртәм.